Минем сиңа дигән бүләгем дә бар бит әле. Бүләк? Миркәй белән Исолу спектаклендә әлбәттә инде классик сюжет нигезендә ята, ләкин Камал театры һәрвакыттагыча тамашачыны шаккаттыра дип әйтсәк тә була. Бик яратам менә соңгы елларда бигрәк тә инде сәхнә бизәлешен, актерларның уйнау алымнарын, шул ук Миркәйнең мәсәлән реакциялары, татарча әйткәндә отыгрышлары инде шул ук Эмильнең мәсәлән бу бит инде бер дә теге романтик образга керә торган әйберләр түгел, ул ничектер менә бытовой сөйләшүләрдән кереп калган әйберләр һәм халык шуны якын итә, үз итә, шуның белән рәхәтләнеп көлеп утыра. Фәннүрне әйтергә кирәк, менә ул Фәннүрнең мәсәлән беренче чыккан вакытында ул бит инде бай малае булып чыга. Ул Фәннүрнең йөреше генә ни тора. Шуның кадәр менә киерелеп килеп чыгулары инде ул бөтенләй дә үзенә ошамаган. Наил абыйлар шул ук инде әйтик, Илдус абыйны күрдем мин анда мәсәлән, алар инде менә аларга карауга ук аларның инде саллы кешеләр икәнен күреп торасың, чөнки алар саллы актерлар. Бу яңа буын спектакльләр арасында шундый кызыклы спектакльләрнең берсе дип әйтер идем. Менә Мәңгелек буран, Тормышмы бу һәм Миркәй белән Айсылу, менә шул минем өчен, шәхсән минем өчен алар яңа буын спектакльләре. Әлбәттә аны карарга кирәк, күрергә кирәк һәм үзеңнең күңелеңә сеңдерә белергә кирәк. Biz bu spektakli bek yaratып килдек инде. Бу спектакльдә безнең яраткан актерларыбыз инде, таныш артистлар, шуңа карарга дип килдек. Мәскәү тамашачысына әлеге спектакльне тәкъдим итәсезме? Бик тә тәкъдим итәбез, бик әйбәт спектакль, килсәгез үкенмәссез. Без бүген дуслар белән Миркәй һәм Айсылу спектакленә килдек. Бик үзенчәлекле спектакль дип әйтә алам. Монда безнең татар тарихында, гомумән дөньяда булган төрле актуаль проблемалар, төрле актуаль темалар чагыла. Бу чиратында аталар һәм бабалар, бабайлар мөнәсәбәте, шулай ук бәхетсез мәхәббәт дип әйтергә була. Ярлылар һәм байлар темасы, булар барысы да спектакльдә бар. Әлбәттә, артистларның уйнаганы безгә бик ошый, шуңа күрә кеше дә килә бит инде. Спектакльне караганда мине музыка хисләндерде. Музыкага килгәндә, бу музыка безнең Илмир Низамовныкы бугай. Аның музыкасы шундук аны танып була. Театрны яратыгыз һәм театрга һәр даим йөрегез. Алискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сайтына кирип, билетларны да алырга онытмагыз. Бик җайлы.